şahsi yaşlı sahifesi öz işin devam edip, bugün de Şirat'tağı konağı bilen engame kırığa ezil. Bugün bizde konakta jitekşi. Jitekşi bolsa da olası bir gadir. Bu sözünde tıra yigitleri bizden birisi Mars Magizov. Hayırlı gün Mars. Hayırlı gün Gülçeçek. Neşe halleriniz? Yarı Allah'a şükür. Ben büyük şartman. Şimdi bana şunda aşırı şişlerinizi kaldırıp bizde vakit tavuk kelgeniniz için kaldan usul rahmet eytem. Şimdi engememiz de şöyle kızıklı olur deyip şanıp kalam. Hep sana birinci sıra var. Ben misal için seni yakından bilmeyim. İkimiz de balık listesinden bulsak da ben de seni yakından bilmeyim. Benim kılıp bilmeyişler koptur. Koysa yok yigitler sen. Etiyenin kim seni koyda. Şimdi ülkede şediler. Gayleden işe balasın. Silep gider şularını. Ben özüm Balık Bistesi rayonundan, Balık Bistesi'nin şu şehir jirliginden şuşunda tuğanım 1985 yılda. Bizning endi mine шығышыбыз bilen әтием de, әнием de Yulsubin avылынан, Balık Bistesi rayonunun Yulsubin avылында туганнар, туып өскәннәр, шунда кавышканнар. Һәм инде менә шунда кавышып, монда районыбыз үзәгенә килеп күчеп, шундай тормыш курып җибәргәннәр. Шуннан инде шуның нәтиҗәсендә мин туган, аннары 1 жыл үтүгә сеңлем туган. Без гаиләдә 2 кеше, 2 бала. Әйткәнемчә, сеңлем бар, Лилия исемле. Әтием инде, әтием ул төрле эшләрдә эшләде, гомер буе үзе механизатор, үзенең белеме буенча, алган белеме буенча. Әниебез инде Лаиш техникумын бетергән, ул бухгалтер белеме буенча. Һәм күп еллар буе безнең почта үзәгендә эшләде, бухгалтер булып. Илсияр апагыз була, ие. Мағыз енді бұл район жерінде туып өскен жігіт боларақ, сен енді мектепті де мұнда бітіргенсің діреймі? Балаша қиялың бар еді ме? Міне мектепті бітіргеш қойларға барып білім алдың сен. Балаша қиялың не дейді? Һәм ол қиял тұрмышқа ашты ма? Ашты деп әйтергә була, чөнки менә мин бала чактан, яшь вакыттан урманчы булып қияландым, урманчы булырга. Чөнки инде менә безнең минем babamның bir туганы кәшедә, Абдулахат абый, гомер буе лесник булып эшләде, гомер буе урманчы булып эшләде. Һәм инде аңа карап, минем һәм инде әтиемнең bir туган абыйсы Илдус абый, ул да гомер буе урманчы булып эшләде. Урманчы министрлыгыннан лайыклы жалга китте. Менә гомер буе шуларга икесенә карап, ничектер менә минем бәлки авыл җегете буларак, бәлки менә шулай табигатьне яратканга күрәдер инде. Шушында менә мин урманчы булырга хыялландым. Һәм тормышка ашты дип уйлыйм, чөнки мин 5 ел буе Казан дәүләт аграр университетында укыдым, белем алдым, урманчылык факультетын бетереп, 4 ел буе Кызыл Йолдыз урманчылыгында эшләдем. Килдеңдә, сез шундый дәрәҗәләргә ирешкәндә кешеме? Әйе, менә шундый минем тормышымда шундый бер өлеш, урманга багышланган шундый бер өлеш булды. Әмма дә ләкин менә ул инде яшәү дәврендә шулай сөйгән ярымны очраткан дәврдә шулай була торгандыр инде. Күчергә туры килде. Мин дә Кызыл Йолдыз урман хуҗалыгында яшәп эшләдем. Аннары инде менә өйләнгәч, монда район үзәгенә күчеп, кергәндә шунда эшли башладым. Эшләвемне дәвам иттем инде. Бүгенге көндә дә өметләр юктан түгел. Бәлки кайчан булса да урманда эшләргә тагын языр Алла бирсә. Менә бит. Марс, минем менә ишетүемчә, мин аны ишетәгенә беләм. Үзеңнән сорап китәм. Бала чакта син бик шук булгансың. Хәтта 10 яшьтә, 12 яшьтә син авылда клубка велосипед белән мине шуны мата белән институтка килеп тә керә торган миннәрендә булган гадәтләрендә. Бу дөреслеккә туры киләме? Ничек кенә ят булмаса да дөрес. Нишен дөресе шулай мата белән бер кирип чыгыла туры килде. Ансы да инде монда нинди сыйфатлар, миндә нинди сыйфат уен итеп алгандыр ул вакытта. Шулай иптәшләрем әзрәк нитеп булдыра алмыйсың син дип миңа шундый ниләр әйткән булып шундый сүзләр, әйтәм булмас, миннән барсы да була дип, шулай клубка кирип чыктым. Әмма ләкин аннары бик үкенде. Әмин апабыз бүгенге көндә дә завклы булып эшли Балташ авылында, Йолсубин авылында. Ул әрләгәч инде, аннары үземә дә ят булды шин күңелдән. Шуннан соң үзем тәртип сала башладым клубта. Мата белән дә, сәпи белән дә һәм
хулиганларын да кертмешкә тырыштым. Әминә апага булышырга тырыштым. Булганнан барда була иде. Әйе, шулай да була. Марас, менә белүчә син бүген җитәкче кеше. Кайбер кешеләр әйтә бит, бу җитәкчеләр нәрсә эшләре бар, көне буе ана шунда түрдә утыралар, кешеләр эш кушып диләр бит инде. Әмма мин уйлыйм, аны киресенчә, ул алай түгел. Үзең эшләп күрсәтмәсәң, сиңа бер кем дә эшләми. Менә җитәкче булу авырмы? Һәм менә җитәкче булыр өчен нинди сыйфатларга ия булырга кирәк? Беренче сорауга җавап биргәндә инде, чыннан да җитәкче булуы ничек, кемгә ничек күренмәсә дә бик авыр эш. Чөнки бөтен җаваплылык җитәкче өстендә, синең менә кул астында эшләүче специалистлар да ниндидер ялгышлар эшләп атса, барыбер җитәкче өстенә төшәчәк. Шуңа күрә бик авыр дип уйлыйм. Инде сыйфатларга күчкәндә җитәкче кеше, әлбәттә инде аның минем уйлавымча төп сыйфаты ул булырга тиеш, үз эшен, үз эшләгән эшен күңеле белән, чын күңелдән яратырга тиеш. Чөнки чын күңелдән бирелеп, яратып үз эшен эшләмәсә, нинди генә белемле булса да эшли алмас шикелле. Менә иң шундый төп максат шул дип уйлыйм. Марс, менә син килгәннән файдаланып, халыкны бик тә нык борчыган бер сорауны биреп китәйем әлбәттә. Самоплашение дигән әйбер бар бит инде. Ул урыс татарча әйткәндә башкача булыр булган инде. Халык акчаны түли һәм ниндидер мөгъҗиза көтә инде, менә без акча түләдек, безгә менә бу әйбер кирәк, менә теге әйбер кирәк безгә диләр инде. Әмма ләкин бит инде ул тамчыдан күлләр җыелса да, эшне эшләтә башлагач бик күп чыгып чыга һәм бөтен нәрсәгә акча җитеп бетмәскә дә мөмкин. Менә шушы халыкны алчыткан, аптыраткан сорауга кеше җавап каян таба ала?